кайтырбыз дип килдек. Аллаһы Тәгаләдән сорарга. Яңгыр, Аллаһы Тәгалә яңгырлар юк иде әле моны. Аллаһы Тәгалә яңгырларны бирә моны. Нинди матур, Аллаһка шөкер. Киләчәкләргә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Дога кылырга килдек әзме? Әй, дога кылырга килдек. Мин үзем замандагы. أنت الأمان الأمان نسألك السعادة يا رحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aziz millettaşım, Aziz millettaşım, vatandaşım, vatandaşım, sen izge Bulgar yerine ayak bastın. Unutma, bu büyük Bulgar halkının bay tarihi, milletinin hür, emin yaşagan, altın şırı gömülgen yerdir. 922 yılda mında bizning ota-bobolarimiz islom dinini qabul etdilar. Ham 11 asrga yaqin vaqt o'tgach da mana bugungi kunda qabat biz Alloh taolo oldida tizlanamiz. Ham shusha yerlikda bizning ruhimiz, bizning xalqimizning ruhi munda, biz bunda yig'ilamiz, biz bunda kelamiz, biz bunda kengashamiz. Ham bizning kelajagimiz shuning bilan bog'liq. Agarda biz o'zimizning ruhimizni saqlab qola olamiz ekan, tilimizni, dinimizni, shusha yerlik u bizga shusha o'zimizning dinimizni saqlarga zo'r ulush beradi. 700 yıldan artık küttük. Әле моннан 70 yıl элек, 60 yıl элек җимерелгән мәчетләрнең яртысы күтәрелде. Бүгенге көндә Россиядә 7500, 7500 мәчет бар, Аллаһка шөкер. Татарстанның үзендә генә 1500-га якын. Башкортстанда да Аллаһка шөкер 1000-нән артты. Бөтен илебездә бу яңарыш бара. Ләкин яңарыш бина белән генә булмый. Биналар күтәрелеп, аның эчендә адәм баласы яшәмәсә, мәчетләребездә дә гамәл гыйбадәт кылынмады исә, әрәмгә генә була, безгә Алла каршында да шәһадәте куанычлы булмас. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кардәшләр, хөрмәтле дин кардәшләрем. Раббыбыз Аллаһ бер. Динебез Ислам бер. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер. Без китабыбыз Коръән Кәрим диеп, аны күз нурыдай саклыйбыз. Чөнки бу җирдә ислам динебезне рәсми рәвештә Бөек Болгар дәүләтенең рәсми дине диеп игълан итеп кабул иткәннән соң ата-бабаларыбыз аны безгә күз нурыдай сакларга васият итеп калдырган. Бүгенге очрашулар, кичәге имамнар форумында кылынган карарлар барысы да исламның үсеше, мөселманнарның абруе һәм дә ислам динебезнең мөселманнарның төрле милләтле, күп динле булган җәмгыятьтә һәм дәүләттә тоткан урыны һәм роле дигән аерым карарлар кабул ителде. Бу карарлар нигезендә без имамнарга киләчәктә халкыбызны, бигрәк тә яшьләр белән эшләү, яшьләрне тәрбияләү иң олы бурыч. Гаиләләребезне иман һәм ислам юлында тәрбияләү, гаилә ныклыгы, ул җәмгыятьнең ныклыгы, ватанның тазалыгы дигәнлекне аңлап хезмәт итү насыйп булса иде. Республикабызда быел Наверное,